Теләче Сабантуй кунакларын татар, керәшен һәм рус милли ансамбльләре белән каршыла. Алар милли үзенчәлек белән бизәлгән кунак йортлар алдында гармунга кушылып үз җырларын башкара. Сабантуй урынының кайсы җиренә генә барсаң да гармун моңы, җыр бию тавышы ишетелә. Теләче муниципаль район советы, башкарма комитеты һәм шәхсән үз исеменнән милли бәйрәмебез Сабантуй белән ихлас тәбрик итәм. Бәйрәм районыбызның кабат оешуына 30 ел тулуны билгеләп үтү кысаларында уза. Бу манзараны күрергә, ишетергә кирәк. Биредә үзеңнең татар икәнеңә, Сабантуйлы халык булуыңа сөенеп, быел да Сабантуйлары гадәттәгечә дин әһелләребезнең хәйр фатихасы белән башланып китте. Теләче Сабантуена килгән кунаклар гадәттәгечә милли уеннарыбызда катнашып бүләкләр алды. Иң мөһим ярышларның җиңүчеләре әлбәттә татар милли көрәше мәйданчыгында һәм ат чабышы узган җирләрдә билгеле булды. Шан сибелә, нур сибелә, ефәк яллардан. Шу атлар туктап торсашы, ялларына басма үрелгән. Бәйрәм бик матур бара, һәм безнең съемканың беренче көне. Монда бик күңелле, рәхәт. Татар халкы бар яктан да уңган һәм хезмәт сөючән халык. Җир җимереп эшли дә, ял да итә белә. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Теләче.